Сәлем достар, таныш булыгыз. Топ клип тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Айрат Ильясов. 23 март метеорологлар көне. Әлеге уңайдан резидентларыбыз белән йолдызлар, башка планеталар, һава торышы турында сөйләшергә булдым. Мин сөйләшкәннәремнең барысын да түкми-чәчми сезгә җиткерергә әзер. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Ни кызганыч, топ-клип кагыйдәләреннән тайпылып булмый. Президентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Моның сәбәпчесе йолдызлар да, һава торышы да түгел, ә нәкъ менә сезнең тавышлар җитмәү дуслар. Күпме юллар, инде бергә үтелгән. Язның сөю, чәчәкләре, җимешләргә әйләнгән. Берсе белән саубулашканбыз икән, икенчесен каршылыйк. Топ-клип тапшыруның чираттагы резиденты. Клипны, җырны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юллагыз. Кирәк менде бу сиңа. Өйләнеп кем рәхәт күргән инде. Өйләнгәч бит әле чөшче бар. Төшче? Өйләнмә. Нишләргә? Сиңа төшчеләр буенча белгеч Шамхайламага барырга кирәк. Кем? Шамхайламы? Dünyalarda iki bik şəp keşe Anım birsi min kiyev birsi minim töşe Kiyev canı kayın deyip gülbeyip gönattıra Minim hattının bari tik uğuna jine ala Hattının məəni babayıma qadın Balalarga deveni minim töşüm altın Hattının məəni babayıma qadın Balalarga deveni minim töşüm altın Bulay bulsa şavlatıp yaşaysa Bir görek eybet minim hattının en iyisi Kilse eğer yanınızga yatmay akıllar satıp Güçten işlerim bir adet tizgine kite koydum Hattının məəni babayıma qadın Balalarga deveni minim töşüm altın Hattının məəni babayıma qadın Balalarga deveni minim töşüm altın Oralarga körmü, üretmi de bir de Üretip yürüşeler minga kirek mi de Gayiplerin bulganda da kurmemişke savaşa Üzü bakır yaşavları şundi çoşun bulsa Fatının məəni babayıma qadın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Fatının məəni babayıma qadın Ballalarga deveni minim tüşüm altın Yıkışmasa məbi olur Rahmet yavsun Rəxətdən emek dalan minim tüşüm altın Fatının məəni babayıma qadın Balalarga deveni minim tüşüm altın Senin çöşe aldın.
Рөстәм Асаев бик җитди кеше. Сорауга да коры гына 3 сүз әйтте. Ышанам, яшиләр үзгәрә. Мин дә сүземне кыска тотам. Рөстәм Асаев, Кыр казлары, топ клип 215. Кыр казлары жырлап, кыр казлары елап, каңгылдашып ұша көз жеткәч. Кыр казлары жырлап, кыр казлары елап, каңгылдашып ұша көз жеткәч. Йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Йөрәк әрнеп кала, йөрәк сыкрап яна, кыр казлары кебек син киткәч. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Әллә яшьләр тама, әллә яңгыр ява, юлларыннан киткән кошларның. Yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. Jirde min barın. Yürek seni köte, yıllar mini süte, sen unutma jirde min barın. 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 Винарис Илигит башка планеталарда яшиләрме, юкмы әйтә алмады, ләкин алар точно миңа ошамаган. Мин үзенчәлекле кеше диде җырчы. Аның белән килешми булмый, Винарис кебек шат күңелле, елмаючан кешеләр бар галәмне айкысаң да табылмас. Senin kulları жылы min bit bilem, üşütmesin anı tundırma. Sevgilim var sana bilem, sen bit benim yakın kişim. Senin karışın min bit bilem, şu karışlarından
сиңа бирәм, җил яңгырдан сакласындырмаң. Синең куллар җылы мин бит беләм, өшетмәсең аны тындырмаң. Сиңа белем бар, сиңа бирәм, син бит минем якын кеше. Синең карашың мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Сиңа белем бар, сиңа бирәм, син бит минем якын кеше. Синең карашың мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Синең карашың мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Синең карашың мин бит беләм, шул карашларыңнан исердем. Резидентларыбызга күчкәнче кабат 15 апрель көнне пирамида күңел ачу залында узачак чара турында исегезгә төшерәм. TMTV премияларын тапшыру тантанасына килми калмагыз. Иң тәкә образлар, популяр хитлар барысы да сезнең өчен. Килегез, белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Зинер у меня бөтенләй кызыксындырмый, но мин сине генә яратам, Зинка. Ушисың соң сен, Зинер үпкәләмә инде. Зинер дим. Рафаэль, ну тукта инде, ну. Дөрес булмады бит инде, Ничек? Ну минем... Ну Зинерне мин яратам. Жеңіл генә бирелмидер, яшәүләр аңлашып. Үпкәлисе дә килгәли, бер-береңә кайвакыт. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Әрнетмикле күңелләренә төшмәсеннәр кәефләр. Гафулар ит, ачу итмә, була калса гаепләр. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Bir de sebep табылмасын, бу сөюдән туярлык. Үпкәлисе килгәндә дә кала белек елмаеп. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкә, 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 үпкәләмә. Үпкәләмә, үпкәләмә. Үпкәләмә.
Рөстәм Галиевка күрәсең йолдызлар сөйгән ярын табарга ярдәм итми. Ул һаман да кавышык дип җырлавын дәвам итә. Дуслар, йолдызлар ни теләсә, шуны эшләсен. Ләкин сез топ-клип 212 кодын 1320 номерына юлламый калмагыз. Sağındım Sin qayda, sin qayda, sin qayda Bir günü uçraşıp, bir günü tabışıp Məngüge qavışıq biz eydə Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz Qavışıq, qavışıq, qavışıq Sin qayda, sin qayda, sin qayda Hiç sönəməz, sürülməz, hiç sönəməz Saf hislər, ak hislər qabızıq biz yana Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz Tabışıq, uçraşıq, qavışıq Tın kişdə, vaxtında, alıtanda Tuz indi bəxitim, tuz indi aşıqıma Otlarga sinimile his alma Jil buranlar, qar yanlarlar Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz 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 Kişkirdə bulalmaz, uçraşuğa varpaz Исемең йөрәккә чигелгән дип җырлаучы Гөлназ Халикова йолдыз нәмәләргә дә, энлоуларга да гомумән ышанмый. Кеше үз-үзенә кайф тудырга тиеш, барысы да үзенең кулында ди ул. Дуслар, шулай да Гөлназның кайфын күтәрик әле. 1320 номерына топ-клип 219 кодын юлдык.
şigelgen Qorqıtmay salqını qışlarının Көңелім мәңгілік ясыман Миннен дә бәхетле бір кем юк Янымда һәр вакыт син булсаң Бір назга, бір хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Сөю белән тулган һәр көнем Һәр мизгелем назлы кадерле Рәхмәт сиңа язмыш мең рәхмәт Биргән өчен яшәү бәхете Бер назга, бер хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Бер назга, бер хискә төренеп Яшәргә гомерләр бирелгән Җанымның яртысы син диеп Исемең йөрәккә шигелгән Исемең йөрәккә шигелгән Исемең йөрәккә шигелгән Ул йолдызләмәсе буенча үгез бызау. Шит планеталарда яшәүчеләргә ышанмый. Топ клип хит парадында иң тетрәндергеч җырны башкара. Таныдыгызмы? Әйе, Алина Софиуллина. Хәзер аның клибын бергәләп карап китик. Өр-яңадан башлыйк әле дисең ак биттән Бу сүзләрне инде синнән җаным Ничәнчеләр тапкыр ишетәм Бу сүзләрне инде синнән җаным Ничәнчеләр тапкыр ишетәм Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел ак биттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел ак биттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе Синең белән узган минутлар Тормыш китабында барысы да Сабырлыкның да бичиге бар Тормыш китабында барысы да Сабырлыкның да бичиге бар Юк кирәкми бүтән Башлау мөмкин түгел ак биттән Йөрәгемдә булган саф хисләрне Син эзләдең нигәдер читтән
күтәрә. Синдәйләр юк дисең, бәхетемне дисең таныдым. Ә мин инде сине көтә-көтә, сабыр итә арыдым. Ә мин инде сине көтә-көтә, гафу итә арыдым. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Диана Тажидинова йолдызнамәләргә бик каты ышана икән, чөнки алар гел чынга аша. Әле менә күптән түгел генә Диананың йолдызнамәсендә топ клипта җиңәчәк дип язылган булган ди. Дуслар, йолдызнамәләргә каршы барырга ярамый. 13-20 номерына топ клип 217 кодын юллагыз. Yazlar kilidi, күңелләрдә ташкан, исерәм мин, шомарт исенә. Без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Шымыр чәчәк аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме. Мәхәббәтән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Yazlar kilidi, шымырт исләренә исерәм. Үткәннәргә йөгереп кире кайтып, сине сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Таң аттырган шаклар капка төптә,
Көткән шаклар, кабат күрешү. Көткән шаклар, кабат күрешү. Гүлнар Сакаеваның кәйфе һава торышыннан тормый. Мин кояшлы көнне дә моңсуланып утыра алам, яңгырлы көнне рәхәтләнеп күңел ача алам дип белдерде Гөлнас. Менә шулай яшәргә кирәк, дуслар. Елмаючан, шат күңелле Гөлнас өчен топ-клип 209 кодын юлларга онытмагыз. Шатланышып яшәгәнче хөрмәт итеп бер-берегезне исән генә булыгызчы сезнең яшәү безгә кирәк бергә яшәгәндә без бер бөтен икән димәк исән генә булыгызчы сезнең яшәү безгә Алсу һәм Азат Фазлыевлар дуэтына да килеп җиттек. Әлеге дуэтның кайсы гына клибын алма, барысы да сюжетлы. Клипларның барысында да кояшлы якты көннәр сурәтләнә. Фазлыевлар өчен тавышлар юлларга онытмыйбыз, дуслар. Хәтерсез. Мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә.
kibik matur şaklarına. Tabiatni her günede Жылы аяз тыйыла Күңіл құяшы әгерде Сүрілмеген оқыса Уф, та деме, та деме Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Қадір кирәк белергә Уф, та деме, Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Күккә очкан тургайларны Сагынып нигә еларга Янда сандугачлар сайрый Күңелне юатырга Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Қадір кирәк белергә Уф, та деме, Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Туганнар сол сәләмәт Шул зор байлык дөньяда Ник бейеме юлдырыйк бей Кештер барда жаннарда Уф, та деме, Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Қадір кирәк белергә Уф, та деме, Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Уф, та деме, Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Қадір кирәк белергә Уф, та деме, Яшәргә дә яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Ғүмірләр тик бір бирелә Қадір кирәк белергә Гөрләп кирәк яшәргә Ришат Шейхетдинов йолдызнамәләрдә яхшы әйбер язылган булса, ышана икән. Безнең планеталарда яшиләр бит. Димәк, башкаларында да яшәүчеләр бар дип елмайды җырчы. Ришат логикасына таянсак, димәк, башка планеталарда да топ клип тапшыру бар булып чыга. Ләкин иң матур җырлар барыбер бездә генә. Йөрәгеннән сызып ташларга Тормыш юлы тик башландыгына Нигә ялгышудан башларга Син онытма безнең никах кеше Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган ушак дөрләп янсын
Kalsın bizden sağınıp süylergen. Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Sevgili birilerine Niga aşılganını kütmezken Avaralıklar kilse ikev berge Niga jidekleşip ütmezke Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Min bitsin tevgi mehabetin Xuday birgen sakla ömürge Dünya bulgaç türlü haller bular Erinde salma siyen künülge Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Sen unutma bizning nikah kişi Vağdaların yürek düğünüde Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Biz kalızgan uşak dilep yansın Kalsın bizden sağınıp süylergen. Kalsın bizden sağınıp süylergen. Yıldızname boyunca Salavat Ulçev Güzelim Arslan. Astrologlar fikrince biz bir-birimizge gövmümen to'g'ri kelmaymiz. Lekin bizning qadar anglashib yashagan porlar yo'qdir ali deydi Salavat. Shulay g'oyla boshlig'i fantastik filmlar yaratuvan, ammo boshqa planetada yashovchilarga ishonmavini da bildirdi. Eviyini iyi batkaç. Oy bilin, bularga bit ilege yoluna kelmegenler. Min anarga ettim. Oral zikle kuturalar. Mini de huya. Bularını kirgeç min bir tuturan bir. Şundan birle. İyice tertip. Anladın mı? Ekiyat satmayın de. Üskeler paytak yollar yokmuşlar kuturalar. Hama keyişi kuturalar. Şap katarsın. Uramlarını kiremegenler. Bunun ince khayal bu çıkarga gerek. Var kız var. Babay. Dinle. Kırpma. Yükten açsam kuzu
мәңгіге бірге шулай. Göbel kızım. Sen private kurtardı. Mene kızım benim kilim bulup çıkan da kilim kullanayım. Geçip durup. Dur. Nice bededin şu korkutup. Ebisi, Ne sabıldı? ebisi min seni şundu yaratam. Ay, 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 мәңгіге бірге шулай. Ay, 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 яшәргә язсын Ходай. Ay, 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 яшәргә язсын Ходай. Нинди йылдызлык астында туса да һава торышы нинди булуга карамастан Казан егетләре башкаруында мин сөюдән исерек җырын тыңлаган һәр кешенең кәефе күтәрелә ди. Клибын караганнар бер атна буе елмаеп кына йөри икән. Әйдәгез тикшереп карыйк. Экраннарда Казан егетләре. Карыйбыз. 3нче урынга ия резидентыбыз. Әллә диңгезләрдә yüzәм, әллә күкләргә менәм. Белмимен, үземдә белмим, исерек шикелле йөрим синең сөюләреңнән. Сихерләре сөюләре, төннәремдә төш кебек. Акылдан язган димәгән, мин сөюдән исерек. Сихерләре сөюләре, төннәремдә төш кебек. Акылдан язган димәгән, мин сөюдән исерек. Ничек инде назларыңнан әйләнмәсен башкайым. Үзәкләремне өзәсең, шулай ярата беләсең. Син генә ди, җаныкаем. Сихерләре сөюләре, төннәремдә төш кебек. Акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Синең белән генә килә бәхетеңне табасың. Исерек мин сөюеңнән, исерек мин сөюеңнән, айнырга да язмасын. Сихерләре сөюләре, төннәремдә төш кебек. Акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Сихерләре сөюләре, төннәремдә төш кебек. Акылдан язган димәгез, мин сөюдән исерек. Йылдыз нәмәләргә ышанмасам да башка планеталарда яшәүчеләргә ышанам. Безнең планетага кайбер кызлар шуннан очып төшкән бит дип елмайды Мерхат Гайсин. Аның белән килешергәме юкмы үзегез хәл итегез. Ләкин 1320 номерына топ клип 210 кодын юлламый калмагыз. Топ клипның 2нче урынына лаек дип табылган җырчы.
barmaklarını salıp balık tutup küllerde Göresin mi bizni maktap turgay sayrı küklerde Külleri külleri şul zenger külleri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri külleri külleri şul zenger külleri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri Eyde canım kul yetişip koyuluyup biz sularda Munga kadar min bilmeyen bulun ikken koylarda Külleri külleri şul zenger külleri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri külleri külleri şul zenger külleri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri Tınlık kökке qarap turgaylarının jırların Allarda bitmez yedi bülle gitken onların Külleri külleri şul zenger külleri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri Külleri külleri şul zenger külleri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri Qayda yurdun ilyeri Min bitsini bugün gördüm Qayda yurdun ilyeri Güzelliğinin mesela hava turuşuna qarab keyfi gine tugul fizik haleti de auraya iken ayaklarım sızlayıp başım ağırta başlayı dep söyledi avtor başqaruvchi. Güzelliğe жылы yaklarga көченеп китерге керек сиңа. Анда гүл кояш кына жылыта бит. Бүгүнкү чыгарылышның алтын медаль иясен каршы алыгыз. Biz cennet bizni alda gül Nigalay deyip sırap durma özün bil Tırmışыбыз şunday rahat baldamay Yaşap yatabız tiptirip hay ay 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 Tırmışыбыз şunday rahat baldamay Yaşap yatabız tiptirip hay ay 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 Sızgırgan kübük barajay Gözlerge ne değmesin dip ayxıday Tırmışыбыз şunday rahat baldamay Yaşap yatabız tiptirip hay ay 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 Tırmışыбыз şunday rahat baldamay Yaşap yatabız tiptirip hay ay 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 Çatlık bilen yaşayıp gel şulay Başışında balkıp tırsın menge yaşay Tırmışыбыз şunday rahat baldamay Yaşap yatabız tiptirip hay ay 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 ay
Бик узакка сузылган тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Берсеннән-берсе матур клиплар белән таныштырдым, кодларын җиткердем сезгә, бары тик тавышлар юллыйсы гына кала. Күтәренке кәеф, яхшы яллар теләп, мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.